спорлашадыр, потому что гремот сала ул миңа пожилой иттереп, машиналар белән. Мин спорю, что Будула, она не старая женщина, она просто рано состарившаяся от горя женщина. Onun bitinde по сюжету кішкіләбі бейсіл цыгане бар, алып кетелер шыганнар. Шулар күрә, шулай тұрып біз бик дуслар едік. Но чтобы шундый мөхәббәт неләре булганын мин не было ничего. А ул бик литкән икән. Шул җырны язды инде ул аның сүзләре. Аннан соң анда шундый сүзләр бар. Вдруг исчезла. Кайдыр югалдым. Бер кайда югалмадым, мен просто кияүгә чыктым ул вакытны. Шулай торып. Ну, ул бик тоже иртә үлеп китте. Аның үлгәнен мин күрмәй дә, белмәй дә калдым.